Габдулла Тукай әдәби музейында халкыбызның бийек шагыйрь тормышын, иҗатын өйрәнүгә зур игътибар бирелә. Музей галимнәр белән тыгыз элемтәдә тора. Шундый чараларның берсе биредә бу көннәрдә үтте. Күренекле фән эшлеклесе, әдәбият галиме, текстолог Зөфәр Рәмиевка 85 яшь тулуга багышланган олы галим, зыялы шәхес дип исемләнгән әдәби чара булып узды. Аның эшләгән эше, аның язылган хезмәтләре санап тәзгесез искиткеч зур һәм күп дип Зөфәр Рәмиев фәндә 20-нче гасыр башы татар классик әдәбияты тарихы һәм текстологиясе юнәлешен алып бара. Дистәләрчә мәкаләләр яза, китаплар нәшер итә. Галимнең фәнни редакторлыгында басылып чыккан Тукайның академик 6 томлыгы татар әдәбияты белеме текстология фәненең җитди казанышы. Зөфәр абый үзегенә дә Тукайның, Фатих Амирханнарның 50-60 хәдисләрен тапкан кеше ул. Ул Тукайчы, ул Исхакыйчы галим буларак билгеле. Bizning zor proyekt başlandı. Gayas Ishaqi bilan bizning işlemine Gayas Ishaq'ın 3 tomluq idi. O fənni redaktor olarak biz onun bilan kengəşləşib, aralaşıb, bir məsələlərdə bəhslərə kirib, tekstologiya bir qatlalı fən. Buna görə anda bəhslər bulmay qalmay. Züfər Rəmiyevның Тукайны өйрәнү фәненә керткән олы хезмәте Тукай энциклопедиясе бәяләп бетергесез хәзинә. Шулай да Тукай иҗаты әле өйрәнелеп биткәнме соң? Тукай иҗаты тулысынча açılıp bitken deyip nokta koyu irte. Tokay eserleri gazete jurnallarda o zamanda basılgan ayrım kitaplarda olar o kitaplar gazetelerinin kaybırları saklanmagan. Mesela Tokay Fikir gazetesinin başında durgan tüp işlevçisi bulgan anın Fikir gazetesinde kaybır sanları yok. Orasıda yaşaganda Rus gazetelerinde de yazışkan degen sözler var. Кичәдә галимнең фикердәшләре, якташлары бергә эшләгән хезмәттәшләре катнашты. 85 яшькә җитү бернинди китап язмаса да, бернинди гамәл кылмаса да, шушында авыр елларда, сугыш вакытында, сугыштан соң бүтән кыенлыкларны күреп, үз аягы, үз зихне белән шушы яшькә җитү үзе зур батырлык. Татарстан Республикасының фән һәм техника өлкәсендәге дәүләт премиясе лауреаты озак еллар Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының язма һәм музыкаль мирас үзәге баш фәнни хезмәткәре булып эшли. Яшьләрне фән дөньясына алып керүгә зур көч куя. Текстология эше ул шундый эш, анда инде син уйлап чыгара алмыйсың. Бары тик бөртекләп булганлыгына bilgili, bari tek şu nigizde uzunluğu hizmetlerini yazara mümkün. Kişede edebiyat tənqidçiləri bilən bir etten artistlarda çıkış yasadı. Leyla Zaynullina, Vladimir Yurkov, Tatarstan yanılıkları.